içerden ışkındırmay. Татар тілінің сөйлем бойлығын, қимметлі осылын, ohangligin соқлап қалу үшін yonып яшаган милләттәшләребез bir сәхнәдә. Үзешчәннәр һәм профессионаллар, иҗади гаиләләр, яшьләр барсы да туган телнең матурлыгын, камиллеген халыкка җиткерергә тырыша. Биредәге тамашачылар алар тагын бер кат инанырлар безнең менә нинди матур икәнлегенә безнең татар теленең һәм нинди матур әдәби мирасыбыз бар икәненә һәм никадәр күп икәнне безнең менә талантлы туган теленең бөтен нәфислеген, матурлыгын үз эчендә, күңелендә саклап, шуны халыкка җиткерә алган шундый битараф булмаган милләттәшләребез дип әйтик инде, менә никадәр күп булуы. Конкурс быел киң кулачлы булды. Ул беренче мәртәбә телевизион форматта үтә. Бу исә саф татар телендә сөйләшүче милли җанлы сәнгатьле сөйләм осталарын таныту, киң җәмәгатьчелеккә күрсәтү дигән сүз. 3200 гариза килде. Һәрберсен карарга кирәк, һәрберсенә игътибар бирергә кирәк. Шул әйбер дулкынландыра безнең Татарстанда һәм Татарстанда чит өлкәләрдә татар телен ярата торган, татар теленә тартыла торган, татар телендә сөйләшә торган һәм татар җанлы кешеләр күп икән. Татар сүзе проекты быел беренче тапкыр телевизион форматта үткәрә. Телевизион форматы инде ул киң кулачлы проект, сез аны беләсез. Һәм шушы проектка бик күп кенә катнашучылар кушылдылар. Безнең республикабыздан бик күп катнашучы, төрле өлкәләрдән, шулай ук безнең чит илләрдән дә катнашучылар булгач, біз бик шатландык. Тел күрке сүз дигән татар халкы, конкурста катнашучылар аның кадерен дә, тәмен дә, дәрәҗәсен дә белә. Рус сүзләрне кыстырып сөйләшәбез. Менә бу конкурс минем уйлавымча татар телен ничектер камилләштерергә өйрәтә. Без татарча күбрәк укыйбыз, өйрәнәбез һәм безнең башларыбызда ниндидер яңа татар сүзләре сеңеп кала дип уйлыйм. Конкурста булганса телләребез байлый, онытылмый, киләчәк буынга калтырсак ит Алла берсе. Безнең милләтебез, татар халкыбызның киләчәге безнең кулларда. Шуңа күрә без үзебезнең телне сакларга тиешбез һәм татар телендә күбрәк сөйләшергә, шигырьләр ятларга, бер-беребез белән аралашырга тиешбез. Быел катнашучылар Татарстан һәм Россия төбәкләреннән генә түгел, чит илләрдән дә бар. Белоруссия, Төркия, Казакъстаннан үз эшләрен җибәргәннәр. Җиңүчеләр өчен премия фонды 1 миллион сум. Беренчелеккә чыгучылар турында тулырак мәгълүматны кичке 9-нчы яртыдагы чыгарылышта җиткерербез. Илдар Сафиуллин, Инзилә Хусаинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.